Туғаньяк агрофирмасында язгы чәчүне түземсезләнеп көтәләр. Ник дигәндә техникалар әзерлек сызыгына куелган, барлык мәсьәләләр дә шешелеш тапкан. Чәчүлек орлыгы ашлама белән тәэмин ителештә дә проблема юк. Язгы чәчү башыннан җегетләр яңа техника белән дә чыга, моңынча кулланышта булган техника белән дә технологияларны әз генә үзгәртәбез, яңалыклар кертәбез, сыек ашламаларга таба атлау бара бит инде тоже, анарга да тагын өстәмә дополнительно техникалар алынды. Шуңа күрә инде Алла бирсә, погодалар әйбәт кенә булса, тагы елгыны алган уңыштан да югарырак уңыш көтәбез. Агрофирмада яңа сезонга 106 миллион сумга техника яңартылган. Amazon маркадагы 2 чәчү комплексы, пресслап җыйгыч, телескопик төягеч, үзйөрешле агу сибу комплексы, 260 ат көчле трактор кайткан. Моңа өстәп агрофирманың 4 хезмәткәренә автомобильләр тапшырылган. Бер урында тормыйбыз һәр вакытта. Туган як шуның белән ул аерылып тора инде. Менә 2 ел элек инде киндер культурасын керткәнек, былтыр инде без керттек газонный трава, райграсс культурасын. Быел инде тагын планлаштырабыз. Шул мелкосемянный культуралар дип әйтәбез инде, теге кыйбатлырак культуралар, тагын люцерна орлыгын Алла бирсә менә үзебездә җитештереп сатырга планлаштырабыз. Быел инде фацелия чәчәргә планлаштырабыз. Шушы көннәрдә аграрийлар уҗым тукландыруга кирип китәчәк. Уҗым культуралары агрофирманың 3500 гектар мәйданын алып тора. Бүгенге көндә тәэсир итүче матдәдә исәпләгәндә һәр гектарга 40 килограмм күләмендә ашлама тупланган. План әлеге күрсәткечне 95 килограммга җиткерү. Тәэмин ителеш 100% көндәлек кайтып тора ди эшчеләр. Агрофирмада орлыкларны язгы чәчүгә әзерләү, эшкәртү процессы да оештырылган төстә бара. Язгы чәчүгә әзерлек әйбәт бара. Ашламаларны ташып торабыз. Аллага шөкер. Вакытында кайтарып барабыз инде. Моторга ашап тора. Чәчүләрне әйбәтләп җиңеп чыгып булса. Хәзер вакытта погрузчикта эшлим. Аннан соң инде язгы эшләр башлангачтан, басу эшләре башлангачтан агу аппаратына утырам инде. Яңа агрегат кайта. Яңа агрегатлар булай да кайтып кына тора. Акчасын вакытында, зарплатасын вакытында түләп баралар. Бүгенге көндә семьяларны агулау эше бара. Чәчү орлыклары җитәрлек, уңышлы, әйбәт еллар булсын ие. Агрофирма җитәкчелеге быел яңа төр культура буларак агрофирма басуларында фацелия һәм люцерна чәчәргә планлаштыра. Татарстан авыл хуҗалыгы фәнни тикшеренү институты белән берлектә язгы бодайның яңа сортын чыгару өстендә дә эш дәвам итә. Язгы культураларның адаптив, стресска чыдан сортларын булдыру һәм тиз арада үрчетү белән шөгыльләнүче агрофирма яңалыкка 100 тотып эшли. Чоллы икмәге җәмгыятендә җитештерелүче икмәк булка эшләнмәләре, камыр ризыкларына кирәк булган 25 000 тонна бодай тулаем Туганьяк агрофирмасы басуларында үстерелә. Икмәк табыннарга барып җитсен өчен озак юл үтә. Әлеге юлның һәр участогы тырыш хезмәт белән бәяләнә. Агрофирманың һәр хезмәткәре шушы бәрәкәтле табынга үзенең өлешен кертә. Лилия Шәймиева, Динар Нурытдинов, Мөслим телевидениесе.